Мин үзем Кушнар районында яшим. Шул ук вакытта урындагы татар конгрессы җитәкчесе дә булып торам. Шуңа минем менә бүгенге сөйлисе чак кына аерып торачак инде. Икътисад мәсьәләсе түгел минем бигрәк тә тел мәсьәләсе. Хөрмәтле президент, хөрмәтле президиум, мөхтәрәм милләттәшләр. Бу очрашу да, бу чара да барыбыз өчен дә файдалы да, уңышлы да булсын. Милләтебезне берләштерүгә, бай һәм уңышлы итүгә юнәлтелгән Казан форумнарын санап китсәң, кулдагы бармаклар җитми. Милләтебезнең язмышы, киләчәге дә һәм дә бердәмлеге өчен дә гаять мөһим проект бу. Дөньяның бар төбәкләреннән җыелган милләттәшләр башкалабыз Казанга килеп, күп нәрсәләрне өйрәнеп, көндәлек эшләрдә уңышлы файдаланып, файдаланырга яңалыклар отып кайталар. Бу проект тәҗрибә урнаштыру өчен дә бик отышлы. Шуңа күрә дә мондый чаралар киләчәктә дә уздырылыр дигән өметтә калабыз. Татарстан Республикасы Рәсәй Федерациясендә уңышлы һәм әйдәп баручы субъектларның берсе. Казанда уңышлы узган Универсиада да, дөнья беренчелеге өчен узгарылган спорт уеннары да Казанның, Татарстанның дәрәҗәсен бермә-бер күтәрде. Милләтебез өчен дә плюслары күп аның. Рухи үзәкләрне торгызу да бик зур әһәмияткә ия. Күрүебезчә, борынгы дәүләтебезнең Болгар һәм Биләр шәһәрләрендәге төзелеш һәм реконструкция эшләре бик уңышлы алып барылды. Гасырлар буена басылып, тапталып, сыкрап яткан рух үзәкләрне торгызу да Кол Шәриф мәчетеннән башланып киткәндер, мөгаен. Рухи байлыкларны халык тудыра. Шушы рухи байлыкларны үстерүдә безнең Башкортстан татарларының да иңдергән өлеше гаять зур. Күпме язучылар, шагыйрьләр, артистлар, җырчылар бирде безнең Башкортстан төбәге. Татарстаннан кала милләтебезнең иң күп өлеше күмәкләшеп, оешып яшәп яткан төбәк ул. Шуңа күрә дә безнең төбәк, Рөстәм Нургалиевич, Сезнең яктан җитдирәк тә игътибарыгызга лаектыр дип саныйбыз. Башкортстан белән Татарстан мөнәсәбәт җитәкчеләре мөнәсәбәте кискенләшкән саен тукмакның авыр башы безнең татарлар башына төшә. Аска томадык без аны. Халыкларыбызның гади кешеләре арасында гасырлар буена кыз биреп, кыз алып туганлашып яшәү нормага кергән. Безнең башкорт туганнары белән телебез дә, динебез дә, җырларыбыз да уртак. Алдыбызда торган сынаулары да бер төрле. Бүлешер нәрсә дә юк кебек. Менә шушы соңгы чирек эчендә безнең республикада өченче җитәкче. Рөстәм Нургалиевич, сезнең Рәсәй күләмендә дә авторитетыгыз бик зур. Шуңа күрә дә Башкортстан илбашы белән яхшы эшлекле мөнәсәбәт урнаштыра алуыгызга зур өметләр баглыйбыз. Мин күп балалы атасы. Ике кызым кияүдә, өч оныгым татар гаиләсендә үсә. Дүрт улым Кушнаренконың беренче санлы мәктәбендә белем алалар. Игезәк улларым тугызынчы, Чыңгыз улым алтынчы, төпчек улым Әмирхан беренче сыйныфта укыйлар. Менә монда иң авыры, менә күңелем өчен шушы балаларымның туган телдә укысыннар өчен барып гариза язып йөрим. Менә бу минем өчен нык авыр нәрсә инде. Туган телне өйрәнү, чит телне өйрәнү күләмендә хәзер атнага ике-өч дәрес. Кем әйтмешли, кеше түгел, тау көлер. Гариза язып та җибәрүгә. Күп сәясмәннәр тоталитар дип атаган СССР илендә безнең буын тугызынчы сыйныфка кадәр рус теленнән башка телләрне саф татар телендә укыды. Урыс теле милли мәктәпләрдә кыскартылган күләмдә укытылды. Чөнки бит туган телне дә өйрәнер өчен җитәрлек күләмдә вакыт кирәк. Менә шуны аңлаганнардыр. Ә хәзер демократик та, федератив та диелгән илебездә минем улларым мондый мөмкинлектән мәхрүмнәр. Безнең Бәкер нәселе Рәсәй илен яклап, бар сугышта да катнашкан. Асылгужа Батиров 1812 елда сугыш герое. Беренче-икенче бөтендөнья сугышында да, Афган һәм Чечня сугышында да югалтуларга дучар булган безнең нәсел. Менә нәселлек тарихын балаларга өйрәтәбез. Шуны белгән, шуның белән горурланган улларыма менә шушы соңгы елларда булган бу һөҗүмне татар теленә берничек тә аңлата алмыйм. Белем алу инә белән кою казый дигән халкыбыз. Уен уйнау да компьютер артында утыру да түгел ул. Ә зур түземлек, тырышлык таләп иткән эш ул. Шуңа күрә дә туган телне укыту ул мәҗбүри булырга тиеш. Авыллардан яшьләр шәһәрләргә агыла. Чөнки авылларда мәктәпләр ябыла, фельдшер пунктлары да җитәрлек түгел. Балалар бакчасы да авыл советларының үзәк авылларында гына. Телне саклау мәсьәлә хәзер авылдан шәһәргә күчә дисәк тә дөрес. Хәзер инде шул авылдан киткән яшьләрне югалтмасак иде. Заманында татарлар шәһәрләрдә бистә-бустә булып яшәгәннәр. Шул чорларның тәҗрибәсен өйрәнергә туры килмәгәе. Менә күпләр беләдер, кытайлар чит илдә берсен югалтмас өчен бистә булып яшиләр. Ул инде безнең татарларда да андый нәрсә бар. Америкада алсак та, башка Европа илләрендә алсак та, оешырга тырышалар. Менә безгә шушы туган илебездә дә шулай оешу юллары эзләргә кирәктер димен. Менә шушы Казанда булган бистәләр булмаса, безнең беренче татар театрлары да булмас иде. Беренче артистларны да белмәс идек. Кичә Чаллыда булдым. Чаллыда трамвайдан утырып автовокзалга барам бит инде. Тыңлыйм. Күбесе балалар. Татарча сөйләшкән ишетмим. Кассирдан сорыйм, безнең заманда димен, олыларга урын тәкъдим итәдек дим. Ансы да икән. Менә безнең бу как бы югалтмасак иде балалар дип. Менә шушы килгәндә ул турыда да сөйләшсәк иде, шул турыда тәҗрибә уртаклашсак иде. Менә бит ул Чаллы шәһәре 90 еллар азагында ул бит татарның нык рухы яңгырап торган шәһәр иде. Ярый инде тукталышларына саф татар телендә дә әйтәләр, шуңа да күңел күтәрелеп китте. Бу хәл инде хәтта авылларга да килә. Зур булмаган авылларда да балалар русча сөйләшергә тырыша. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.